Быйылгы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап, республикабызда төрле милли чаралар узып тора. Халыклар дуслыгы йорты каршында оешкан Алтын хореография бию мәктәп студиясы да халкыбызның милли биюләре белән сокландыра. Биредә төрле яшьтәге балалар бию серләренә өйрәнә. Тулырак Фәннур Хәсәнов репортажы. Жер йөзендә үз хезмәтенә чын-чынлап бирелеп, бар көчен, энергиясын, ихлас максатларын чынга ашыруга багышлап хезмәт итеп, зур ихтирам, улы мәхәббәт казанган кешеләр бар. Халыклар дуслыгы йорты каршында оешкан Алтын хореография мәктәп студиясының сәнгать җитәкчесе, Татарстанның ат казанган артисты Гөлнара Фәнил кызы Гимаева әнә шундыйлардан. Меня пригласила Тея Пертаев, хореограф Дома дружбы. Халыклар дуслыгы йортына эшкә чакырылгач, минем беренче чиратта баш хореограф Тея ханымның тәкъдимен тыңлап, халык биюләре юнәлешен алдым һәм бер дә ялгышмаганмын. Беренче бию салуым да Идел буе халыклары биюләре хәрәкәтләреннән башлаганым хәтеремдә. Әле ул вакытта 5-6 гына балам бар иде. Ә хәзер инде үзем дә ялгышамдыр. 120-дән дә артып киткәндер. 4 яшеннән 12 яшькә кадәр. Алтын минем өчен туры мәгънәсендәге ялтыравык бер байлык түгел. Бу безнең балаларыбыз, зур байлыгыбыз, безнең киләчәгебез дияр идем. Менә шушы байлыкны саклар өчен тырышырга кирәк. Гөлнара Фәнил кызы озак еллар буе Казан бию ансамблендә биюче һәм Казан балалар бию студиясында бию дәресләрен өйрәтүче педагог вазифасын башкара. Бүгенге көндә зур коллектив белән балаларга бию серләрен өйрәтәләр. Барысы да бию сәнгатен белеп, күреп, аңлап эш йөрткән педагоглар, бию түгәрәкләренә ашкынып йөргән йөзләгән балалар күңелендә бию серләренә өйрәтүче бик яхшы укытучылар булып кереп калырлар. Чөнки зур сәхнәгә меңнәгән тамашачылар алдына чыгып, үзеңне күрсәтү, ул зур тырышлыкны, әзерлекне сорый. Ә әзерлек бию бүлмәсендә башлана. Нәтиҗәдә Алтын бию төркеменең репертуарында татар һәм рус биюләре, Идел буе регионы, Россиядә һәм якын тирә илләрдә яшәүче халыкларның биюләре барлыкка килә. Бу биюләр классик һәм партер гимнастикасы педагогы Елена Спиридонова, халык биюләре укытучысы, бию салу остасы Наталья Маганова, Казан бию ансамбле солисты Илнар Хөсәенов һәм әлбәттә сәнгать җитәкчесе Гөлнара Гимаеваның тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Күп балаларның 3-4 яшьтән башлап ниндидер талантларын күреп була. Шуңа күрә мин үземнең баламның да 4 яшьләрендә аның слуха, музыкаль слуха бар икәнен, аның гибкость бар икәнен сизгәннән соң без бию түгәрәгенә йөрергә карар кылдык һәм эзли башладык мәктәпләр. Ни өчен именно Алтын хореографик мәктәбен сайладык? Иң беренче чиратта основной критерий булып дип әйтим инде безнең өчен тора иде профессионализм. Бу мәктәптә руководительдән башлап ул Гөлнара Фәниловна Гимаева һәм калган педагогический состав, алар барысы дагы зур профессионаллар. Икенче бик важный момент дип әйтик инде, ансысы менә шушы мәктәптәге атмосфера. Монда ничектер по-домашнему, шундый уютно, җылы, балалар бер-берсе белән бик дуслар. Коллектив педагогларның шундый балаларга карата мөнәсәбәтләре бик яхшы, йомшак дип әйтик инде. Һәм тагын да бер зур момент ул балаларның конкурсларда, бик күп Казан шәһәренең мероприятиеларында катнашуга бик зур өстенлек бирелә. Чөнки балалар өчендәге андый мероприятиеларда, зур конкурсларда катнашу ул бик зур стимул булып тора. Я как многодетный отец, у меня все 3 детей сюда ходят. Мин күп балалы әти, минем 3 балам да монда йөри, 2 кыз, 1 малай. Ни өчен Алтынга килдек? Чөнки чын профессионаллар эшли, үз эшләрен яратып башкаралар. Балаңны алып килгәч тә 1 елда аның уңышларын күрү шатландыра. Алтын хореография студиясына бик теләп йөрибез. Мин аларның чыгышын беренче тапкыр күрдем дә сокландым һәм үз-үземә минем малаем әлбәттә шушы студияга киләчәк дип сүз бирдем. Һәр вакытта да тәртип. Гөлнара Фәниловна иртәгә, бүгенгә, берсекөнгә кебек сүзләрне гомумән белми. Әйтә икән бүген 5-кә, аның барлык дәресе дә 5-тә башлана.
профессиональ яктан да бик зур дәрәҗәдә эшлиләр. Һәм нәрсә әйтәсе килә, алтын исеме дә аның җисеменә туры килә. Бик күпләр шундый сорау бирәләр, ник малайыңны биюгә бирәсең, бу малайлар эше түгел, һәм башка шундый сораулар белән башка торалар. Хәзерге заманда хатын-кыз эшеме, ир-ат эшеме барысын да белеп торсаң, күпкә яхшырак дип уйлыйм. Чөнки түгел, төп үзеңнең профессияңнан башка профессияләрне белеп торсаң, бу өстәмә акча эшләү чарасы да, шулай ук үзеңнең буш вакытларыңны үткәрә аласың, һәм дә инде үзеңнең мөмкинчелекләреңне син башкаларга да күрсәтә аласың дигән сүз минемчә. Но это же здорово, потому что здесь детишек мы развиваем и творчески. Безнең өчен бию хәрәкәтләр өйрәнү генә түгел, ул һәр халыкның мәдәнияте, сәнгате белән танышу, өйрәнүне күз алдында тотып эшләү. Бию аша һәр халыкка якты мөнәсәбәтебезне аңлата алабыз икән, димәк без дөрес юлда. Әйе, алтын бию мәктәбенең һәр чыгышы ул ниндидер яңалык. Талантларны тудыручы тырыш коллектив кына шундый сокланырлык иҗат җимешләре тудыра ала. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.